16 июнь көнне Сүлте авылында игелекле гомер итүче кадерле әниебез Альмира Миңләхмәт кызы Имамова 55 яшьлек юбилеен билгели. Һәм без аның якыннары матур гомер бәйрәме белән ихлас күңелдән кайнар котлыйбыз. Безнең әниебез Сәүдә өлкәсе хезмәткәре. Күгәрчен районы Сәйетқол авылында туып үскән кыз шушы һөнәрне үзләштерә. Уфа Сәүдә училищесын, артабан кооператив техникумын уңышлы тәмамлый. Алган һөнәре тормышта ярап кала. Магазин тоткан гаиләнең үз белгече ул. Сөекле әниебез, әтиебез Рифкат Әскат улы белән 34 ел тату гомер итәләр. Ихата тулы мал-туар, кош-корт, бакча үстерәләр, умартасын да тоталар. Безгә чәчкә кебек 3 кызга гомер бүләк иткән бәхетле әни ул. Хәзер инде ул 3 кияүгә шәп кайнә, 4 оныкка назлы карты ул. Яшеллеккә төренгән, шау чәчкәгә күмелгән чорында табигать дөньяга шундай матур ханым бүләк иткәнне үзе дә куана. Өйдә җылы, табын тулы тәмле ризыклар, ә күңелдә шын бәйрәм. Акыллы, ярдәмчел, һәр кешегә игътибарлы, киң күңелле, олы җанлы булганың өчен якыннарың, туганнарың арасында абруең зур синең әниебез. Рәхмәт, әни, әти белән күпләргә үрнәк булырлык ныклы гаилә корып, пар канатларыгыз астында безне сөеп, иркәләп, назлап, яхшы тәрбия биреп үстергәнегез өчен. Барлык кылган изгелекләреңә, ярдәмнәреңә, безнең өчен üzülеп яшәгәнең өчен сиңа тирән рәхмәтлебез. Син үзеңнең төпле киңәшләрең белән һәр кемгә ярдәм итәсең, күңел җылыңны һәр кемгә җиткерәсең. Кем генә килсә дә, тәмле ризыклы өстәлләр, ачык йөз белән каршы аласың. Йортыбызның нуры, тормышыбызның таянычы, терәге булып, кадер-хөрмәттә, әтиебез белән тигезлектә, яшәүдән ям табып, рәхәтләргә һәм рәхмәтләргә төренеп, бәхетле мул тормышта, тынычлыкта, озак еллар гомер кичергә язсын сезгә. Җирдә булган бөтен шатлыгыңны, хисләреңнең иң яктысын, йөрәк әрнүеңне, хыялыңны, уйларыңның иң татлысын, тик син безгә багышладың, һәм бүген дә моны аклыйсың. Шатлык, куанычлар, сәламәтлек, юлдаш булсын, әни гомергә, йортыбызны җылытучы учак, нур сибүче, кояш син безгә. Зәңгәр күкләр малтуры йолдыз белән, исле гөлләр белән җир ямле, йолдызлардан якты, гөлдән гүзәл, синең белән туган йорт ямле. Әти белән тигез яшәгез сез, ничек матур парлап йөргәндә, шулай бергә каршы алыгыз сез, без сагынып кайтып кергәндә. 55 яшь гомер чиге түгел, җиң сызганып яшәрчәк кына, күзләрегез алтын, мул булсын, бәхетегез булсын ак кына. Сизелмичә күзләр килеп җиткән, гүя гомер бер дә үтмәгән, чәчкә генә көмеш сибелгән, күңелләрдән яшьлек китмәгән. Телибез без сезгә олы бәхет, сөенечләрнең иң татлысын, сәламәтлекнең иң ныклысын, тормышның мул, тулы, затлысын. Иң изге теләкләр белән кызларың, кияүләрең, оныкларың. Хөрмәтле Альмира Миңләхмәт кызы, 55 яшьлек юбилейгы сезгә тагын да чиксез шатлык, куанычлар, ныклы сәламәтлек, бәхет алып килсен. Балаларыгызның тормышында якты кояш, аларга терәк таяныч булып, тагын озын-озак еллар имин көннәргә яшәргә язсын. Җыр бүләгебезне кабул итеп алыгыз. Кутлы булсын әни туган көнең, назлап кына сиңа дәшәрбез. Алла бирса синең белән бергә, узак еллар тагын яшәрбез. Рәхмәтем зур сиңа озак яшә. Безгә бит син бик зур юаны.
talsak turmuş yollarında sen var eli bizge tayanış rahmetin zor sina uzak yaşa bizge bitsin bek zor yuvanış varıp talsak turmuş yollarında sen var eli bizge tayanış Rencimeşiyeni üsken şokta türlü şoklarımız buladır yaxşılıklarını bizge birdin senden güne urne qalğanыбыз rahmetim zor sina uzak yaşa bizge bitsin bek zor yuvanış varıp talsak turmuş yollarında sen var eli bizge tayanış Yaşalıyani bizning üçün bu biteli ömür uğratası yakınların balaların bilen köp ömürler bulsun ötesi rahmetin zor sina uzak yaşa bitsin bek zor yuvanış varıp talsak turmuş yollarında sen var eli bizge tayanış rahmetim zor sina uzak yaşa bizge bitsin bek zor yuvanış varıp talsak turmuş yollarında sen var eli bizge tayanış varıp talsak turmuş yollarında sen var eli bizge tayanış sen var eli bizge tayanış